Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба койбер темалар турында кыскача. 15-нче тапкыр Чаллы мэры хәрбиләр белән очрашты. Очрашып кына калмыйлар, ярдәм дә итәләр. Шәһәрдән чираттагы гуманитар ярдәм җибәрелде. 15-нче тапкыр бүген Чаллы мэры хәрбиләр белән очрашты. Очрашу шатлык яшьләр үзәгендә үтте. Сугышчылар туган шәһәрләренә ял итәргә кайтканнар, тиздән алар кабат үз зонасына юл тотачаклар. Әлегә алар хезмәтнең ничек баруы, бүләкләр алулары турында сөйләделәр. Автокала һәм шәһәр халкына гуманитар ярдәм өчен рәхмәт белдерделәр. Очрашуда минем хезмәттәшем дә булып кайтты. Тыйнак әммә батырлар, хәрбиләр үзләре турында шулай сөйлиләр. Алар үзләрен геройга санамый, әммә аларның батырлыклары игътибарсыз калмый. Мәсәлән, Сахалин кушаматлы сугышчы 2нче дәрәҗә ватан алдындагы казанышлары өчен орденын ала. Ул Макеевка янындагы очрак турында сөйләде. Анда аның отряды дошманның радиоэлектрон көрәш машинасын юк итә алган. Мешала нам связь поддерживать. Также помехи, также с этой машины проводились корректировки на наши позиции, так скажем. То есть противник с помощью этой машины доставлял нам очень много хлопот. И удача была на нашей стороне, как я уже говорил, мы смогли ее поразить. Нохчы кушаматлы хәрби Суворов орденын аеруча кадерле. Аны гаскәрләр белән идарә итүдә уңышлары өчен бирәләр. Армия дала, решил, выделил. А Суворов вот то, что 200-х, 300-х таскали и ходили. У нас все молодые там, весь взвод молодой. Больше 35 лет никому нет. Один командир взвода только 48, и я 42. И все, остальные в 20 лет, 22, 23. Хезмәтләре турында хәрбиләр Чаллы мэры Наил Мәхтиевка сөйләделәр. Шәһәр башлыгы хәрбиләргә рәхмәт белдерде. Бүген аның белән очрашуга 12 ватан сакчысы килде. Я хотел бы вам сказать огромное человеческое спасибо за то, что вы с честью и достоинством выполняете свой воинский долг. Глядя вам каждому в глаза, хочу выразить слова искренней признательности и благодарности. Вы настоящие мужчины. Мэр шәһәрнең хәрбиләрнең гаиләләренә ничек ярдәм итүе турында сөйләде. Мәсәлән, аларның уллары һәм кызлары балалар бакчаларына, төрле түгәрәкләргә бушлай йөриләр. Мәктәпләрдә кайнар ризык белән тәэмин ителәләр. Балалары туган сугышчыларның хатыннары 100 000 сум акча ала. Айзилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Чаллыда хәрбиләр белән очрашып кына калмыйлар, ярдәм дә итәләр. Шәһәрдән чираттагы гуманитар ярдәм җибәрелде. Аны җыюда хакимият, бизнес вәкилләре дә битараф булмаган, шәһәр халкы да актив катнаша. Хәрбиләрнең рәхмәт сүзләрен җиткерер өчен Чаллыга Каспийскидан ватанны саклаучыларның берсенең тормыш иптәше дә кайтты. Тулырак калдагы минутларда. Сергей Аршинов гуманитар ярдәмне беренче тапкыр гына илтми. 2013 елда ул хәрби хезмәткә контракт төзегән. Шул вакыттан бирле өлкәннәргә һәм кечкенәләргә күп тапкырлар ярдәм итәргә туры килде, ди Чаллы егете. Бу юлы да Сергей читтә кала алмаган. Всегда помогаем всем. И большим, и малым, и взрослым. Дороги есть, и хорошие, и плохие, и с ямами, то есть и бывает по несколько часов пробки стоим, то есть едем согласно правилам дорожного движения, ничего не нарушаем. Гуманитар йөк составына азык-төлек, ярмалар, су, печенье, вафли һәм башка кондитер әйберләре, шулай кием салым, кулъяулыклар, башлыклар, бинокльләр, тепловизор, рациялар һәм башка күп нәрсәләр кергән. Шоферларны юлга озатырга һәм актив чалларга рәхмәт белдергә шәһәр мэры Наил Мәхтиев та килде. Челны своих не бросают, вооруженным силам страны от города Набережные Челны, наша шефская помощь, пожелание выдержки, терпения, сохранения здоровья и возвращения с победой домой. Чаллыга Каспийскидан хәрбиләрнең берсенең хатыны да килгән, аның ире махсус хәрби операция зонасында. Аның сүзләренчә, Чаллыдан гуманитар ярдәм сугышчылар өчен зур шатлык.
Ул билгеләп үткәнчә, алгы сызыктагы ир-атлар вак-төяк нәрсәләргә шатлана. Мәсәлән, алар балаларның хатларын саклыйлар. Бу эштә читтә калмаучыларга гуманитар ярдәм җыюда һәм җибәрүдә ярдәм итүчеләргә ватанны саклаучылар исеменнән рәхмәт әйтергә ул шәхси үзе килгән. Хочу сказать всем большое, огромное спасибо за то, что помогаете нашим ребятам, потому что ваше тепло, доброта дошла до Дагестана. Поэтому всем огромное спасибо. Мы вместе, мы едины. Йөкнең гомуми күләме 4 миллион сумга якын, 20 тоннаны тәшкил итә. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Шолы яшьләре иң яхшылар арасында бөтен Россия һәм республика грантларын алуга 180 эш җибәрелгән. Аларның 26-сы җиңүче булган. Бүген бу хакта киңәшмә барышында яшьләр эшләре буенча идарә башлыгы Лейсан Веденеева сөйләде. Шолы яшьләре төрле проектларны тормышка ашыру өчен мөмкинлекләр тудыра. Шолы яшьләр үзәкләрендә барысында рәсмиләштерергә ярдәм итәләр. Әйтик, быел конкурс грантларына проектлар язу буенча 17 сессия үткәрелде дип хәбәр итте яшьләр эшләре идарәсе башлыгы. Әлегә 11 миллион сумнан артык суммага 26 шоллы проекты үтте. Әмма башкарма комитетта җиңүчеләр һәм призерлар саны күбрәк булыр дип өметләнәләр. До 27 октября шел прием заявок на конкурс грантов муниципальными, автономными и бюджетными учреждениями, где подано более 7 заявок от учреждений молодежной политики. И, конечно же, мы надеемся на самый лучший результат. Шоллы мәре шулай ук яшьләрнең тормышка ашыру мөмкинлекләре барлыгын билгеләп үтте. Гранты на уровне Российской Федерации есть, президентские и других организаций. Есть гранты достаточно серьезные на уровне Республики Татарстан, муниципалитета. Есть возможности у наших молодежных центров оформить, упаковать и сделать так, чтобы проект взлетел. Шәһәр башлыгы яшьләр үзәкләре җитәкчеләреннән бу тема буенча актив эш алып баруларын сорады. Наил Мәхдиев сүзләренчә, шоллы яшьләре актив. Аларга ярдәм итәргә һәм өйрәтергә генә кирәк. Шуңа күрә бу юнәлештә эшләү мөһим дип ассызыклады мэр. Айзилә Шәймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Белоруссия әйберләре күптән инде үзләрен югары сыйфатлы товарлар буларак танытты. Киң үлчәмләре, туңайлы, ышанычлы һәм арзан бәяләр. Булары барысы да Белоруссия аяк киемнәре күргәзмәсендә. Ул Муса Җәлил проспекты 55Б Үзәкрәт сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча эшләвен дәвам итә. Хатын-кызлар сапагилары һәм ярым сапагилар, ир-атлар өчен ботинкалар һәм ярым ботинкалар 100дән артык модель 49-нчы размерга кадәр. Барысы да табигый күннән эшләнгән, кайбер модельләр проблемалы аяклар өчен махсус ясалган. Данная модель женских сапог изготовлена из натуральной кожи высокого качества. Подкладка и стелька из шерсти гарантируют сохранение тепла даже в самые морозные дни. Большой внутренний объем позволит носить обувь с деформированными и отекающими стопами. Широкий каблук обеспечивает устойчивость при ходьбе, а нескользящая подошва с протектором защищает от скольжения в гололед. Шулар әйтүенчә, барлык аяк киемнәре вакыт белән тикшерелгән һәм алар 100%-ка ышанычлы. У меня проблемные очень ноги, поэтому вообще на всякую ногу можно подобрать. Они очень хорошие, на подъемную ногу и самые идеальные. Белоруссия аяк киемнәре күргәзмәсе Муса Җәлил проспекты 55Б Үзәкрәт сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы 10-нчы бүлек адресы буенча эшли. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән мин булыгыз. Продсклад «Победа». Пломбир с печеньем шоколадной глазури с арахисом 39,90. Мини-круассаны с шоколадом Монтиоса 97 рублей. Ювелирные магазины «Изумруд» принимают лом ювелирных изделий любой пробы на скупку и обмен на новые украшения. При обмене действует скидка на все золото и на все серебро, как при покупке за деньги. В «Изумруде» реально выгодно.